Батыр Егетке район башлыгы иртәнге планлаштыру утырышында рәхмәт сүзләре җиткерде. Марсель очрашуга әнисе һәм гаиләсе белән килгән иде. Сезгә Аллаһ Тәгалә ярдәм һәм көч бирсен инде. Сиңа обязательно живым здоровым. Вот тебе это поручение прямо от нашего района. Поручение, чтобы ты вернулся живым здоровым, чтобы семья у нас была полной. Вам желаем тоже здоровья, воспитать сына такого же героя, спортсмена, любящего свою мать, любящего своего отца, свои корни. Урын өстендә яткан Рәзинә апа Марсель булмаса, янгыннан үзе чыга алмас. Янгын сүндерүчеләр килеп җиткәнче, бәлки исән дә булмас иде. Күрше әби йөгереп килде дә, күршеләрегез яна дип. Без как раз ихатада йөрик. Йөгереп килдем дә, күрше Айдар абый әйтә, әби эштә калган ди. Коймаша сикереп чыктым да, икеләшеп тәрәзәне итеп ватып, ишенә кердем. Әби идәндә ята, күтәреп алдым да, тәрәзә янына алып чыгардым. Анан уже әни белән Айдар абый каршы алды. Кергәндә берәр дә уйламам. Әби ничек табырмын гына дип уйладым, потому что анда төтен берәр дә күренми. Әбине янгыннан алар күршеләре Айдар абый белән бергәләп алып чыгалар. Айдар абыйның тирә-юньдәгеләргә беренче тапкыр ярдәмгә килүе генә түгел. Монда уйлап тора торган түгел, төттендә тоже мен берсе димәсәң күрдем дә инде. Ярдәмгә чаптым, кирәп безнең күршегенә бит инде. Шуннан соң бабай инде әбинең каршыга тышта силәк белән су тотып торадыр. Кермәкче булып, аны тартып алдым. Утта кирип олаңламыйдыр. Ondan sonra da bu җегет Марсель килеп чыкты. Марсель 9 ел Тоцкидагы артиллерия гаскәрләрендә хезмәт итә. 24 февральдән Украинадагы махсус хәрби операциядә катнаша. Туган илебезнең иминлек сагында торуы белән ихластан горурлана ул. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.